Газиз милләттәшләр, без инде соңгы вакытларда шактый еш бу турыда сөйләштек. Үзәк банк тарафыннан игълан ителгән бәйгенең соңгы көне килеп җитте. Казан шәһәре бит ул халкыбызның йөзек кашы, шәһәребезнең символы булган Кремль бөтен дөньядагы милләттәшләребезгә Казанны исләренә төшереп торырга мөмкин булачак. Шушы акчаларда Казан сүрәтен төшерүгә кирәк икәнен аңлап, үзебезнең тавышларыбызны бирик. Россия бер каналында 19 сәгатьтә барыбыз да шушы экраннар каршында утырып тавыш бирсәк, бу ай буена барган шушы бәйгенең соңгы этабы. Без бердәмлек күрсәтеп, шушында җиңәргә тиеш. Без һәр вакыт шулай бердәмлектә үз көчебезне күрсәтеп килдек. Бу шуннан соң да шулай булыр. Без бергә һәм бердәм.